Амансыз эфирда Татарстанның күн шығыш хабарлары, студияда Резида Шамсулина. Бүгінгі программада Ұнытырға қоқыбыз yok. Әлмәтте Бейік Ватан соғышында халек болғанар истелігіне митинг узды. Кадрдағы модельлер мәкірлі ауруны жинген хотын қызлар химия болды, әмә біз ойрылыштық фотопроекты тышқы өзгәрішлеріні қабыл етерге ярдәм ете, һәм шулай дәвалану тарихын сөйләргә мөмкинлек бирә. Вакытлыча яшеренү урыннары буенча эшне махсус контрольга алырга кирәк. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов шундый yüklәмә бирде. Онытырга хакыбыз юк. 22 июнь көнне илебездә хәтер һәм матәм көне билгеләп үтелә. Моннан 83 ел элек Бейек Ватан сугышы башлана. Әлмәттә мәңгелек ут янында халек булганнар истәлегенә митинг узды. Анда предприятие хезмәткәрләре, җитәкчеләр һәм район башлыгы чәчәкләр салдылар. Шулай ук хәтер шәмә акциясы да оештырылды. Теләге булганнар 1941-1945 еллардагы сугышта халек булганнар истәлегенә шәмнәр кабыздылар. Изгелек җирдә ятмый. 14 килограмм авырлыкта булган сарык итен хәйриячеләр сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булган балалар үстерүче гаиләләргә тапшырдылар. Корбан бәйрәме хөрмәтенә Азәрбайҗан диаспорасы азык-төлек җыелмалары хәзерләгән. Социаль яклау вәкилләре белән бергә алар 7 адрес буенча барып бүләкләр тараттылар. Рамазан байрам, Курбан байрам. Ел сайын Рамазан бәйрәменә, Курбан бәйрәменә җыелабыз. Безнең җәмгыятьнең төп составы кемгә ярдәм итәчәгебезне хәл итә. Кешеләрнең шатлыгы безнең өчен иң зур рәхмәт сүзләре. Диаспора инде 13 ел хәйрия акциялары үткәрә. Алар җирле социаль яклау идарәсенең даими ярдәмчеләре арасында. Вакытлыча яшеренү урыннары буенча эшне махсус контрольга алырга кирәк. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов шундый yüklәмә бирде. Шәһәр активы киңәшмәсендә ул Севастопольдагы гадәттән тыш хәлгә дә зур игътибар бирде. Һөҗүм барышында анда 4 кеше, шул исәптән 2 бала халак булган. Район башлыгы халыкның яшеренү урыннарын тәртипкә китерү турындагы мөрәҗәгатьләрен анализларга кушты һәм аларга мөмкин кадәр тизрәк җавап бирергә кирәклеген ассызыклады. Но это логичный вопрос, если... Әгәр дә подвал булса, ул әлбәттә норматив хәлдә булырга тиеш. Оперативрак, хәзергә караганда оперативрак эшләргә кирәк. Вакытлыча яшеренү урыннары мәсьәләсе инде күтәрелгән иде. Апрель аенда район башлыгы аларның торышын тикшерергә кушты. Җәй имин булырга тиеш. Бу сезон табибларга борчылыр өчен сәбәп бирә. Кызу һава торышы начар хис итүдән тыш судагы бәхетсезлек очракларына да китерә. Әлмәт медицина профилактикасы үзәге белгечләре мәктәп яны лагерьлары буенча эш алып бара башладылар. Очрашулар вакытында балаларга елның яраткан вакыты нәрсә белән куркыныч булуы турында сөйлиләр. Профилактик чараларда табиблар гына түгел, педагоглар да катнаша. Алар велосипедчыларга һәм шәхси мобильлек чаралары белән кулланучыларга аерым игътибар бирәләр. В соцсетях мы размещаем информацию. Социаль челтәрләрдә дә урнаштырабыз, сыйныф сәгатьләрен дә үткәрәбез, мәктәп яны лагере кысаларында балалар белән сөйләшәбез. Бу транспорт түрен акыл белән кулланырга кирәк. Бу велосипедта йөрү сезонында ким дигәндә 4 зыян күрүче бар. Бу бары тик резонанслы юл транспорт хәрәкәтләрендә катнашучылар гына. Инженерлык лицейның мәктәп яны лагерында тәрбияләнүче 100дән артык бала җәйге ялларын ничек куркынычсыз үткәрергә кирәклеге турында табиблардан белделәр. Кызу вакытта урамга бик чыкмаска тырышыгыз һәм кояш астында тормагыз. Әгәр барасы җирегез булса, агачлар арасыннан яки йортлар яныннан күләгәдән барыгыз. Алар тышкы кыяфәтләрен яңадан кабул итәргә һәм үзләрен яратырга өйрәнәләр. Сүз яман шеш авыруын җиңгән хатын-кызлар турында. Химия булды, әмма без аерылыштык фотопроекты геройларга үзгәрешләрне кабул итәргә ярдәм итә һәм шулай ук дәвалану тарихын сөйләргә мөмкинлек бирә. Кадрдагы модельләр мәкерле авыруны җиңгән хатын-кызлар һәрберсе өчен үзенчәлекле образ булдырылган. Проект 3 ел элек гамәлгә ашырыла башлады. Бу инде 40-нчы фотосессия. Анда 50гә якын хатын-кыз катнашты. Аннары оештыручылар әзер фотосурәтләр өстендә эшлиләр һәм күргәзмәне әзерлиләр. Ул августның 2нче яртысында узачак.
Әлмәт шәһәрләренең IQ индексының топ 10-лыгына кергән. Ул шәһәр хуҗалыгының цифрлаштыру дәрәҗәсен күрсәтә. Хисап 2023 ел нәтиҗәләре буенча үткәрелгән. Алар Пермдә халыкара форумда игълан ителде. Әлмәт зур шәһәрләр арасында цифрлаштыру лидерлары 10-лыгын йомгаклый. Түбән Кама 3 пунктка югарырак. Бу исемлектә беренче урында Көньяк Сахалинск тора. Республика башкаласы да рейтингта үз урынын алды. Казан иң ире шәһәрләр арасында топ 3-лükкә керде. Bir атна элек Сочи шәһәрендә пауэрлифтинг һәм көч спорт төрләре буенча Европа чемпионаты узды. Ярышларга Әлмәт спортчылары да китте. Алар арасында хатын-кызлар да бар иде. Барысы да медальләр алып кайттылар. Алия Бекчурина көч спорты белән 2 ел шөгыльләнә. Сочи шәһәреннән көмеш медаль алып кайта. Аның рекорды 95 килограмм. Я уже пробовала и другие виды спорта. Мин инде башка спорт төрләрендә дә үземне сынап карадым, ләкин пауэрлифтинг миңа якынрак икәнен аңладым. Өстәвенә ярышларда катнаша башладым. Димәк, бу спорт төрендә минем уңышларым күбрәк. Гөлшат Мифтахова спортның көч төрләре белән 2 ел ярым элек шөгыльләнә башлаган. Шәхси рекорды 70 килограмм. Ярышлардан алтын һәм көмеш медальләр алып кайта. Конкретно соревнования, они как бы дают такой стимул. Ярышлар әлеге спорт түрі белән шөгыльләнергә этәргеч бирә, ягъни спорт залына нәрсә өчен килгәнеңне аңлыйсың. Пауэрлифтинг белән һәркем шөгыльләнә ала, ләкин акыл белән эш итәргә кирәк, ди тренер. Ул үзе ятып җиңү буенча халыкара класслы спорт мастеры. Начинать лучше с человеком, знающим, который рядом, это с тренером. Тәҗрибәле тренер белән башлау яхшырак, ул нәрсә яраганын һәм ярамаганын белә. 36 команда арасында безнең команда 4нче урынны алды. Әлмәтне 9 спортчы тәкъдим итте. Шуларның 6-сы беренче урыннарны яулады, ә 3-се көмеш медальләр алып кайтты. Ветераннар арасында абсолют беренчелектә тренерлары 3нче урынны алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.